Рәдиф туган, менә язучылар берлегенең менә шундый хозур бакчасында утырабыз. Инде мин соңгы вакытларда менә шактый гына китаплар карап утырганда бер уй килеп төште башка. Гомумән ул уй мине электә борчып тора иде. Безнең жанрлар әдәбиятта, татар әдәбиятында дип әйтик, жанрлар кысыла. Прозаны әйткәндә юк. Яшьләр килүен инде бик ни сыкранабыз бит инде. Яшьләр килми димме. Мин хәтерлим әле, менә прозаның бер жанры бар бездә. Ул детектив әсәрләр, криминал әсәрләр. Ул бит инде безнең менә 90нчы еллардан бери дип әйтик, безнең дөньябыз дип әйтик, элекке таралган Советлар Союзы шушы гел детективтан торган шикелле булды. Безнең сине инде өлкәнрәк миннән минем менә армиядән кайтканнан соңгы бөтен яшьлек шушы криминал арасында түгел, шуларны күреп, гыйбрәт алып безнең буын үтте. Синең буын бигрәк тәйме, чөнки менә шу безнең әйтмәйтеге аерып кына Казан дип гомумән элекке Советлар Союзында менә шу үзгәрешләр шундый төрле нинди генә сюжетлар китереп чыгармады. Һәм мин уйлап куйдым, менә шул Идел журналларын әле ул вакытта мин Идел журналында эшләмидем. Иң беренче 90нчы елларда мин тап булдым. Анда әлбәттә Афган сугышына да багышланган иде ул. Детектив жанрында язылган повесть, хәтта әле синең белән таныш түгел. Ул аның хикмәте канга буялган алтыннар ул повестиме, детектив повесть. Мен аны яздым үземнең дустыма багышлап. Ул Афганда разведрота белән хезмәт иткән иде. Ул аңа Герой Советлар Союзы герой бирәләр, ләкин нәшәл штабта утыручылар аңа бирдермиләр. Ул Ленин ордены белән генә кайтты. Ул гомер буе шушы әйберне нитеп сөйләде. Рәнҗеп, үпкәләп. Менә андый галәмәтләр күп булган. Аннан соң китапларын чыга башладымы? Һәм аннары хәзер үзең әйтерсең, бер хәтерме ялгашмаса, шушы Фәйз Зөлкарнәй сиңа хәер хаклы булып башлап җибәргән повестлар дәвамлы булып, бер дистәгә якын күләмле әсәрләр синең дөнья күрде. Аннар китап булып та чыкты бит инде. Аннан соң син ул юлны һаманда дәвам итәсең дип шәклим. Бездә әйтик, революция хәтле Захир Бигиевның мәгълүм романы бар, криминал име. Әлбәттә. Аннан соң инде китик безнең татарлар дип әйтик, русча язса да безнең Зөфәр ага Фәтхетдинов Мәскәүдә яшәп иҗатты, юрист, фәннәр докторы булган кеше. Аннан соң прокурор, язучы булып сугыш ветераны Мәгъсүм абый Насибуллин. Менә аларның менә әллә кемне мин хәтерли алмыйм. Алар да инде күптән мәрхүм име. Бүгенге көндә исән-сау иҗат итүче шул синең менә шушы киң җилкәләреңдә дип исәплим мин. Бер шундый бер жанр синең әллә бармы башкаларда? Менә алар турында да сөйләшербез. Һәм аннан соң инде менә безнең тамашачыларыбызга әзрәк кенә җим салып куйыйк. Китап, Татарстан китап нәшриятында синең яңа әсәрләреңнән торган, менә шу үзеңнең жанрыңа туры булып калган әсәрләрдән торган китабыңда чыгарга әзерләнә икән. Менә шулар турында сөйләшик. Менә әле әйтеп киткән ике шәхес турында нәрсә әйтә алам. Алар яза үзләре белгәнне. Үзләре белмәгәнне бармактан суырып язсалар, ул кызыксыз бер әйбер булыр иде. Чөнки алар икесе дә иминлек саклау органнарына бәйле. Аларның материал әзер дигән сүз. Үземә язырга темаларына каян алам, чөнки мин шулар белән аралашып, кайнап яшәгән кеше. Мәсәлән, әйтеп китәм инде, Саша Николаев, Карась, Борисского малайын ул безаң белән 4 ел бергә Локомотивта бокс белән шөгыльләндек. Ул сыгыннан зур авторитет кайланды. Шулай ук мәрхүм искитмәле җегет Хайдар дип йөртәләр инде аны. Ул бик күп кешеләргә ярдәм кылган кеше, һәм инде ул үзе теләмичә кирәкмәгән бер эшләргә кереп, үч алып сыгыннан үзе дә вафат булды. Хайдар кебек ярдәмчел кешеләр, ант итеп әйтәм, бармак белән санарлык. Мен алар белән аралашып яшәдем, без аның белән бергә танцларга җирдек. Аларны күпме мәртәбә безгә булышканны мен монда да сөйләп бетерә алмыйм. Аның вакыты әз. Әмма минем язган криминал романнарда, детективларда шушы мин белгән үзебезнең Татарстан криминал, Россия криминал турында белгәннәреннән чыгып язам. Менә соңгы син бая сораган китап Алю Кемәле бу дигән роман чыгып ята Татар китап нәшриятында.
Анда менә Ростов бандалары белән Татарстанның спортсменнарының бәрелеше, көрәше чагылдырыла. Ул малайлар хәзер дә исән, алар Татарстанның танылган боксерлары, алар хәзер шушы китапны чыгуны көтәләр. Чөнки мен анда күпчелегенең алар белән сөйләшеп, исемнәрен калдырдым. Ничек бар? Чөнки үзләренә рөхсәт алып, үзләре алар белә, алар бөтенесен белә. Чөнки алар криминларда катнашмадылар. Аңлатып кына китәм кыска гына. Бер заман Татарстанда шикәр заводларының рәте бетте, юк шикәр. Шуннан кайта башлады шул Ростов якларыннан объявлениялар килә башлады инде. Менә шикәр сатабыз, килеп алыгыз дип, и шулай итеп Ростов шәһәренә 7 миллиард акча күчә, бөтенле регионнардан. Һәм безнең Татарстан җегетләре дә тегендә акча җибәрә. Бер заман шикәр дә юк акчада. Ике генә җегетләр барып алды. Группа, ике группа. Шикәрне буларны кыю җегетләр дип әйтергә. Бу искитмәле булар бит үлем өстендә йөрделәр. Аңлыйсыңмы, андагы көчле бандитларны җиңеп кайткан малайлар. Шикәрне алды процентлары белән Татарстан малайлары һәм Саратовлыклар. Калганнары теге миллиардларны йоттылар, бирмәделәр инде. Башкалар ала алмады. Ышанып шу шәйбергә. Шикәр тирәсендә барса да, андагы төп герой гаепләнә кеше үтерүдә. Искитмәле, талантлы тикшерүче капитан әллә нинди җинаятьләрне ачкан кеше дә моның гаепсез икәнен ача алмый. Шулай итеп аны 18 елга төрмәгә тыгып куялар да, шуннан соң яңадан тикшертергә биреп, икенче бер тикшерүчене чакырып китереп, малайның гаепсез икәнен актылар. Менә шушы шикәр артында йөрүче бер малайны коткаралар инде, чавып йөреп. Соңыннан барыбер ачыла ул малайның гаепле түгел икәне. Ул төрмәдә чакта хатыны бала таба, ул җылый, үземнең баламны да шифаханәдән каршы ала алмадым бит дип. Әнием гомер буе рәхәт күрмәгән, әнием бер үзе калды дип, ул тилмереп ята зонада. Аңанда зонада бәйләнеп карыйлар, ләкин Казан малайлары андан аны коткаралар. Зонада аны авторитетлар тидертмиләр, беркемгә дә рәнҗеттермиләр. Мында инде әсәрнең сюжетын ең бик теге һәм ничек тәмамлануын без сөйләп сыр итеп саклыйк. Инде безнең укучыларыбыз булачак укучылар Рәзис Шәгъдиевнең һәм алга таба тугры укучылары да кушылып бу китапны, әсәрне ул моңынчы кайда да булса чыккан иде әле. Бер кисәк булып кисеп чыгардылар инде аны Казан утларында бер өлешен. Башын чыгардылар 1.80 битен аның Ил журналында. Һәм фақат китаптан гына укып була, тулайым моны. Тулайым китаптан гына, тулайым әйе. Һәм аннары монда әзгенә арткарак сигирип дибиме, синең тәрҗемәи хәлең, биографияңнан менә юкка гына син менә шул Киров районы җегете бит инде туып үскән Казанны. Һәм менә шушы спортчылар һәм шул кыю егетләр белән аралашуың яшьли, синең спортка иртә тартылуың да, шул бокска кирип китүеңнән дә шулай бәйләнеп киткәндер. Ансы бит әле синең биографик әсәрең чыкканы моңынчы. Хәниф образы монда бу яңа әсәреңдә бармы ул? Хәниф дип чыгардым мен аны, ләкин Иркаил Зайдулла нигә Рәдип дип чыгармадың? Аңа хәтерлисең микән? Минем чыкканы бит роман «Ике кояшлы дөнья». Анда да Хәнифи өченче герой. Берсе Илгизәр Хасанов, Татарстанның халык артисты. Берсе бик яхшы җырчыбыз бар иде, Фәрит Садыйков. Ул үз исемнәре белә. Иркаил Идел журналында чыгарганда мен әйтмичә генә алды да, Рәдип төзәткән журнал чыккач мен аптырап, син әйтәм нишлисең? Бу бит үз-үзеңнән итү була теге. Юк, бу шәп ди. Ике дустыңны тыккансың бит әле менә ди. Исеме белән. Менә шул ике кояшлы дөньядан соң гомумән синең әсәрләрдән шушы Хәнифне сине эзлим. Менә дөрестән дә ул бер киреп киткәч, инде мин үзем редактор буларак та, укучы буларак та һәр әсәреңдә менә шул Хәнифнең чалымнарын, чөнки янда син миңа таныш дус булганга микән ярылып ятасың шикелле. Инде гади укучыларда Рәзип Шәгъдинең әсәрләреннән Хәниф образын төсмерләрләр, табырлар дип ышанам. Һәм менә шулай безнең элек-электән Захир Бигиевлар башлап җибәргән. Аңгычы да булгандыр. Безгә Захир Бигиевның әсәре аша танышбыз. Криминал әсәрләре буенча әдәбиятның нигез ташлары. Әйе. Һәм менә шулай безнең заманыбызның хәзерге заманы күзгесе буларак чагылдырып баручы Рәдип Шәгъдигә уңышлар телибез.
Абзый, алга таба да шушы әсәрләрең белән укучыны куандырырга язсын. Мен соңгы сүз әйтеп бер генә әйтәсем килә. Мин үземнең бүгенге көндә нәрсә булса да иҗат итә алам икән, үземнең аксакалларыма рәхмәтле. Алар кемнәр әйтеп китәм, халык Әлбәттә, әлбәттә. Мәсәлән, татарның иң бийек режиссеры, иң биеге, бүгенге көндә дә иң биек, аны узалган кеше юк. Гали Кәримович Хөсәенов. Ул минем укытучым. Икенчесе Прозат Исәнбәт. Ул искитмәле талант. Ул артист буларак та, режиссер буларак та. Өченчесе Марсель Сәлимҗанов. Шуннан соң инде язучылыкка килсәк, Резван Хамид, минем аксакалым, мен аларны сагынам. Мөсәгыйд абый Хабибуллин. Тарихи әсәрләр язуына. Әлбәттә, ул мине этәрде бит ирдәүкәләрне язырга. Рәиф Улыгайдым. Үзем әзерләгән материалларымны бирәм, яз али ирдәүкәләрне. Алар безнең борынгы әбиләребез булган дип, ирдәүкәләр романын миңа яздыртырды ул. Аңлыйсыңмы? Әле Фәйз Илкәрнәйне оныттым. О, Фәйз Илкәрнәй аркасында. Фәйз Илкәрнәй аркасында редактор буларак, мөхәррир буларак. Ул миңа елга бер-ике мәртәбә детектив әсәр заказ биреп торадыр. Рәиф язалы, башка язалучы кеше юк бит. Һәм менә нәкъ детектив чисталыгында дип. Аңлыйсыңмы? Ул миңа яздыртырды. Аның китүе әлбәттә миңа бик зур удар булды. Машинаны туктатып, күздән яшьләр акты. Мин барып булмыйдыр. Радиодан ишеттем дә аның вафат булуын. Ул гаҗәеп шәхси. Ул һәрвакыт яшьләргә хәйр хаклый. Кирсенчә, бездә бит татарда ничек аяк чалучылар күп. Ул андый түгел. Шулай Фарсил абый менә гаҗәеп шәхес. Фарсил абый һәрвакыт нинди генә йомыш белән килмә булышадыр. Шулай ук мөхәррир буларак Иркай Зәйдулла. Ансы яшьрәкләр әле. Мин өлкәннәрне әйтәм. Мөхәррир буларак Иркай, Ләйз Зөлкарнәй, Фәйз Зөлкарнәй һәм башкалар. Бигрәк тә минем кадерле кешем, аксакалым Рәис Даутов. Рәис абый. Андый кешелекле кешеләрне һәр җөмләнең, һәр сүзнең төбенә төшеп, тәмин туя торган Рәис абый. Ул бит минем беренче укыдыр язган криминал әсәрләрне. Аннары Фәйзгә бирәдер сразу. Менә аны искә төшердең әле, безнең тамашачыларыбызга Рәис абый турында да бер истәлек. Рәис абый турында кирәк булыр. Алла бирсә, Рәдиф синең дә сүзне көтеп калабыз. Алла бирсә. Рәхмәт. Амин.